Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hürmetli huzur-tımı tamaşaçıları. İmam Nasri tapşırığını başlap jibarabız. Rabbimizning rahmeti hem selami barchabizga da erişse idi. Endi sizden kelgan so'rovlarga şuşa tapşırıqda cavap tabarga tırışırбыз. Qolgan so'rovlaringizni hali uznaym o imam sabashki.huzur.ru degan adresga yo'llay olasiz. Endi bugungi tapşırıqqa kelganda alhamdulillah mana ko'rib turganingizcha bugun bizda qonaqda Qozonimizning Qozon Nuri Мәшетті имамы Наил Хазират Юсупов. Наил Хазират, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Сізді шуша студия көріп бізге бик шатбыз. Енді Аллах Таала тіл ашқышлары беріп, біздің тамашашыларыбыздан келген сұрауларға жауап қайтаруға насип болса еді. Амин. Енді Хазират, шундай бір қызыклы сұрау. Ислам дini бірер қауымға, шәһәргә яки илгә барып җитмәү булырга мөмкинме? Яки Belki kaybar kişiler İslam turunda gel bir nesede bilmilerdir. Elhamdülillah, elbette aytırga kirek şunu. İslam dini bik tiz tarala. Bugün mümin Müslümanlar bik kup. Jir şarının kaysı jirine karamasan da Müslümanlar bar, namaz okuşular, meşitler bar. Elhamdülillah. Бұлай енді бар мекен біраз жер қоя İslam dini келіп жетмеген, ейсе ол аның турында ишетмеген, ол бұлырға мүмкін. Теге папуасларғанадыр енді қойда мәктәп жоқ, әлі оларға да бәлки шәт жеткірілгендір. Бұлай енді қойда мәктәп бар, біздің бет мәктәп программаларында да бар, диннер турында айтылы, мына ушундай пейғамбар болған, оларның китаплары Құр'ан деп, ол біз антығы тарих дәріслерінде де, мәктәп программаларында да. Оны өте біз шуңа көрі андай кіші юқтыр, шул папуаслардан ғайры деп әйтірге бола. Әмелекен мында тағында бит әлі бір мәсәлә бар, ол да болса мына кіші ислам дини турында ишетә ул. Һәм әйтергә дә мөмкин. Әйе, мин ислам турында ишеткәнем бар. Әмелекен менә татарлар арасында да шулай була, теге берәр нәрсә әйтәсең икән, ислам диненең әркәннәрен мәсәлән анда нәрсәгә иман китерергә тиеш ул әйтә, китаннан шулаймыни, мин аны муллагына эшләргә тиеш дип уйлап йөргән идем, хәзрәт кенәдер дип, кеше үзе шул юлны сайлый икән дип. Әмелекен инде менә шушы İslam dininin әркәннәрен һәм нәрсәгә иман китерергә тиеш мөмин мөселман, аларны менә ничектер кырыйга куялар. Менә мин ислам динендә дип әйтә үзен, ислам дине буенча син берәр нәрсә үтисеңме соң дип сораганда, ул теге елны корбан чалдым, тагы нәрсәдер эшләдем дип әлбәттә шундый гына әйберләрне әйтә. Һәм менә әйтергә кирәк шуны, мәсәлән, мөселман ул ислам динендәге булган кеше һәм ислам дине 5 әркәннән тора. Беренчесе ул шәһадәт сүзләрен әйтү, Аллаһ Тәгаләдән башка гыйбадәткә лаеклы һичбер нинди зат юк, һәм Мөхәммәд Аллаһның кулы һәм аның илчесе дип шәһадәт әйтү. Икенчесе ул намаз уку, өченчесе ул сәламәтлегең булса ураза тоту, закат түләү, байлыгың булса, һәм мөмкинчелегең булса Мәккәгә, ул да булса хаҗ кылу. Менә шушы 5 әйбер, шуның инде шуларны без үтәргә тырышырга тиешбез. Һәм менә шуңа күрә ислам динен дөрес аңларга кирәк. Ул менә нигә мин ислам динендә? Ул менә шул кеше кем менә шушы әркәннәрне үтәргә тырыша. Шундый бер гарәп шагыйре бар. Ул яза. Кешеләрне тәнкыйтьләп, үзләре үзенең вакытындагында язганда. Ул яза ни ди? Менә әйтәләр ди, Аллаһны яратабыз дип, Аллаһның яратканын эшләмиләр. Аллаһның яратмаганыннан тыелмыйлар. Бит әгәр дә берәрсен яратса, ул аның яраткан әйберен эшләргә тырыша. Аның яратмаган әйбереннән арынырга тырыша. Дип менә шулай дип хикмәтле әйберләр яза. Шуңа күрә менә исламның әркәннәреннән менә шулай булып тора. Иман китерергә тиеш без, ул да булса инде 6 әйбергә, ул да булса Аллаһ Тәгаләгә иман китерергә тиешбез. Фәрештәләргә, барча булган фәрештәләргә. Икенчесе ул өченчесе ул пәйгамбәрләргә, китапларга, илаһи китапларга. Яхшысы да начары да Аллаһ Тәгаләдән икәненә иман китерергә тиешбез. Һәм шулай ук вафат булганнан соң без Кыямәт көненә ышанырга тиешбез. Менә кыямәт көне булачак, һәм адәм баласы ул үлү белән бетми, яңадан менә шулай итеп җаны кайтып, Раббысы каршысында җавап кайтарып, менә аның әле дәвамы бар икәненә иман китерергә тиеш. Шуңа күрә менә татарларның да әзгенә шундый ни бар. Ислам динен булай гына белә, эшкә кирип, нитеп, шуңа күрә инде без
Сезнең белән җәмәгать һәрберебез менә исламны теге белү генә түгел, менә аны үтәргә тырышырга тиешбез. Менә бу бүген көндә бик нык әһәмиятле инде. Менә сез әйтеп киттегез, кеше инде үлгәннән соң терелүгә дә ышанырга тиеш ди. Мәсәлән, шушы ук берәр кавым шәһәр дип әйтик инде барып җитмәде ди. Ислам дине. Без инде менә хәзрәтләр, сез бит инде безгә әйтеп киләсез, менә җәмәгать, Аллаһ Тәгалә яхшылыкны ярата, яхшылыкны эшләгез, гынахлардан арыныгыз, чөнки тәүбә кылып, әгәр дә гафу ителмәсәгез, кыямәт көнендә аның бәлки җәзасы бардыр дип. Менә шул кавым, ул намаз укымый мәсәлән. Сез әйттегез, 5 әйбер фарыз. Алар намаз укымый, ураза тотмый. Кыямәт көнендә сез әйткәнчә инде теге һәрбер укылмаган намаз өчен, кылган гынах өчен җавап кайтарабыз. Раббыбыз каршында, чөнки әле бит гамәлләр үлчәүгә куелачак дип мизан дип бар дип әйтәс, менә иншалла сират дәс бар дип әйтәс. Шушы гамәлләр дип әйтик инде. Намаз укмады, ураза тотмады, яки анда белмәде бит инде ул гынахларга ярамаганлыгын дип әйтик инде. Чөнки алар әле без бит гынахны да нәрсә гынах, нәрсә саваплы гамәл икәнен шариғаттан белеп әйтәбез. Теге үзебезнең гореф-гадәт буенча түгел, нәкъ менә акылыбыз буенча түгел, нәкъ менә шариғатыбыз кушканча бу гынах икән, бу яхшы икән дип инде. Алар аны белмәделәр. Кыямәт көндә андый кешеләрнең торышлары ничегрәк булачак? Әгәр дә аңа ислам дине буенча, ислам дине вообще барып җитмәгән икән, гомумән, ул аның турында белми икән, аның аңардан ул әйбер турында соралмаячак. Соралмаячак ул әйбер турында. Иншалла, менә инде хөрмәтле Хозур ТВ тамашачылары, безгә әле генә әйтелеп китте, без нәрсәләрне эшләргә тиеш, ягъни бу санат беренчесеннән кала дип әйтик инде, намаз уку, закат түләү, ураза тоту, хаҗ. Инде һәм нәрсәләргә ышанырга икәнлеге әйтелеп китте. Инде ул менә без аны гарәпчә әйтәбез, аманту биллаһи ва малаикати дип теге нашитләр дә җырлана, мөнәҗәтләр дә аны нәрсә ул теге кеше белсен өчен шундый мөнәҗәтләр чыкканнардыр инде. Җиңел теге нитәргә дә, ятларга да, истә калдырырга да инде. Там рискә төшерик инде иншалла. Без нәрсәләргә ышанырга тиеш хәзрәт? Аллаһка, фәрештәләргә, пәйгамбәрләргә, илаһи китапларга, яхшысы да начары да Аллаһтан икәненә. Бу тәкъдир дип әйтик инде. Халык телендә тәкъдир дип йөртелер. Тәкъдиргә, һәм инде соңгысы ул да булса кыямәт көненә. Анда керә кубарылу да, анда керә җәннәт, җәһәннәмгә ышанулар да. Барзак тормышы дип әйтик инде. Кешенең үлгәннән соң барзак тормышы да керә. Инде кадерле Хозур ТВ тамашачылары, без үзебезнең өстән төшердек дип әйтәсем килә. Ни өчен кабатлаттырдым? Чөнки бәлки кыямәт көнендә Раббыбыз менә мине дә Найр хәзрәтенә чакырып, сез халыкка җиткердегезме? Мөмкинлегегез бар иде дип әйткәндә, инде без әйтербез, әйе, Раббым, без халыкка әйтеп киттек, өстән генә булса да нәрсәгә ышанырга кирәк дип инде. Монда бер әйберне тагын өстәргә кирәк. Мусульманның менә шушы әркәннәрне үтәүче, тырышучы ислам дине буенча яшәүченең дә бурычы бар. Якыннарына шушы әйберләрне җиткерү. Аллаһ Тәгаләгә ышануны җиткерү. Менә шушы галәмнәрне бар кылучы. Менә бу дөньяның максаты нәрсәдә дигәндә, бит Коръәндә генә түгел, яисә икенче Инҗилдә, анда Тәвратта гына түгел, бүгенге көндә аны психологлар да, коучлар да, икенчеләр дә әйтәләр, бу дөньяны өйрәнү диләр алар. Бу минең максаты монда яшәү. Алар әйтә, бу дөньяны өйрәнү. Өйрәнү без каян килгән? Нигә монда? Анарысын нәрсә була? Шуңа күрә төп төгәл җаваплар алар менә Коръәндә, илаһи китапларда. Шуңа күрә безнең әти-әниләрнең, мәсәлән, әби-бабайларның, абыйларның, апаларның анда бурычлары, ул да булса менә җиткерергә, сөйләргә Раббыбыз бар турында. Безнең дә өстебездә бурыч бар менә шунда җиткерү буенча. Чыннан да бит кеше сорый, хәзрәт, бу тормышның яшәүнең максатын күрмим, көннәрем анда теге көн артыннан көн үтә, бер үк төрле көн җитә, бер үк төрле төн, бер үк төрле көн, эшкә барамыштан кайтам, ниндидер теге мәгънә күрмим яшәүемнән. Мин чөнки бит бөтен кеше дә теге зур галим дә түгел, анда ниндидер ачышлар да ясамаганнардыр, чөнки әле ул нәрсәдер уйлап чыгаручы кеше киләчәк белән яши. Менә мин моны хәзер уйлап чыгарам, көн артыннан көн аңа ул якыная дип әйтик инде. Кемдә нәрсәгәдер якынаймый бит. Үлемнән кала дип әйтик инде. Ул бары тик үлемгә якыная, чөнки ул көн артыннан көн эшкә бара, эштән кайта, нәрсәдер теге шундый зур әйбер дә эшләми. Менә ул кешегә яшәүнең максаты нәрсә дип әйткәндә, без китер алабызмы Зарiyat сүрәсеннән, теге ва ма халактул җинна вал инса илля лиябудунна. Әмма без аны ничек шулай матурак ничек аңлатырга шуны?
Монда инде әлбәттә Мәксәт тәрҗемәсеннән башлыйк инде. Менә бу бик күркәм аят, без аны гел китерәбез, гел әйтәбез. Ва ма халактул джинна вал инса илля лиябудун ди. Раббыбыз Аллаһ Тәгалә әйтә, без яраттык ди кешеләрне һәм безнең белән параллель яшәүче җиннәрне гыйбадәт өчен генә дип әйтә Раббыбыз Аллаһ Тәгалә. Ул әйтми менә икенче төрле нидедер бер максатларны. Шуңа күрә кайберсе әйтә бит, менә сез нәрсә эшлисез, нәрсә турында уйлыйсыз? Менә әйтмешли, дин сурка тәгәрүшә. Ул эшкә бара, гаилә корырга менә кирәк, үзеңнән соң балалар калдырырга кирәк дип әйтә. Төгесен әйтә анда, менә йорт салырга кирәк дип әйтә. Аны хайван да эшли. Хайван да шулай ук иләнә, оясын кыра, нитә. Бездә бит андый гына максат түгел. Менә Раббыбыз әйтә, шулай итеп, мин сезне ди гыйбадәт өчен бар кылдым ди. Һәм анда бит әле нәрсәсе кызык, менә Мулк сүрәсендә дә шундый бер аят бар, мен үземә дә гел искә төшерәм. Раббыбыз Аллаһ Тәгалә әйтә, ялгыз машинам 2нче аят: "Аллази халакал маута вал хаята лияблувакум айюкум ахсану амала". Менә шушы ике әйберне яраттым ди. Туу һәм үлүне карар өчен, кайсыгыз сезнең күбрәк изге гамәлләр эшләр икәнегезне сынар өчен. Без бу дөньяда сынау өчен Адәм алейхиссалам белән Хава анабыз булдылар башта җәннәттә. Алар Аллаһ Тәгаләне күрделәр. Әмма ләкин инде гөнаһ кылу сәбәпле Аллаһ Тәгалә аларны шушында җиргә җибәрде һәм без менә шушы дөньяда сыналабыз. Безне Аллаһ Тәгалә сыный. Бу инде әлбәттә эшкә бармагыз дигән сүз түгел. Без эшкә дә барырга тиешбез. Әмма ләкин инде ул менә шушы дөньяны да алып барганда без ахиратны онытырга тиеш түгелбез. Раббыбызны менә өйрәнү, Аллаһ Тәгаләгә менә гыйбадәт кылу, аны зикр итү, аны искә алу, бөтен әйбердә бит менә аның кулында. Теге без уйлап карасак та ниләрбез белән. Шуңа күрә менә беренче максатыбыз ул да булса гыйбадәт. Раббыбызны тану, пәйгамбәребезне. Шуңа күрә инде иншалла менә Раббыбыз Аллаһ Тәгалә һәрберебезгә аны танып, аңа гыйбадәт кылып яшәргә Аллаһ Тәгалә һәрберебезгә насыйп әйләсен. Һәм пәйгамбәребезнең бар шундый бер хадисе, ул әйтә, хәерле дия. Аның бар шундый хадисләре, кайсылары башлана, хайрукум дип, сез иң хәерлеге сезнең арагыздан шул дип әйтелә. Ул әйтә, шул ди, кем дөньясын да алып бара ди, һәм динен дә алып бара. Менә бүген көндә Аллаһка шөкер, бар андый безнең яшьләребез дә, ул яшьтәге абзыйларыбыз да бар. Кайсылары дөньясын да алып бара, динен дә. Ул бит менә кайберсе әйтә, тегем, ну миңа бит бик авыр, мин бит эшли алмыйм. Юк, син аны мөмкинсең намазыңны офиста укырга мәсәлән. Торговый центрда менә хәзер әлхәмдүлилләh сәүдә үзәкләрендә ачып баралар намаз уку бүлмәләре. Бу шул хәтле рәхәт, йөрисең анда, хәзер намазлар бит кыскарды. Вакыты керде, шолт кирдең да укыдың. Әлхәмдүлилләh тәһарәтен дә яңартып була. Шуңа күрә бүген көндә бик нык җиңел, әмма ләкин менә Раббыбызны танымыйча, менә самое главное, танымыйча бу дөньяда яшәүнең ни мәгънәсе? Бунда бит ни мәгънә? Без байлык өчен килмәгән бу дөньяга, йортлар кырырга килмәгән, аның өчен генә килмәгән. Менә иң беренчесе Раббыбыз Аллаһ Тәгаләне тану өчен. Кем дә кем Аллаһ Тәгаләне таныды икән, ул аны менә күңеле белән, җаны белән сизеп яши икән, аңардан да бәхетле кеше юк. Шуңа күрә иң бәхетле кеше ул. Берсендә монда Казанда барган идек бер нигә, бер кешегә инвалидный коляскада, хәле дә бик начар гына, начаррак кына шундый тора. Әмма ләкин инде йөзендә елмаю, шул хәтле күңелендә шундый шатлык. Мин әйтәм, без йөрибез монда проблемалар белән, кул да бар, аяк та бар, гаилә дә, балалар да, барысы да бар. Күңелгә кеше кайбер вакытта үзенә шатлык таба алмый. Бу елмаеп тора. Нәрсә эшлисез сез менә көне буе дигәндә, менә шушы китапларымны укыйм да, анда китаплар аның бик нык күп. Укыйм ди, намаз укыйм ди, зикр кылам ди, каядыр мине чакыралар, анда да нәрсәдер хатын-кызлар арасында вагаз сөйлим ди инде. Шуңа күрә менә кешегә күңеленә шушы Аллаһка ышану керсә, аны сизү, аның менә шушы караңгы көннәре ул яктырып китә. Шуңа күрә бүген ул бик тә кирәк безнең һәрберебезгә. Бик кирәк. Әмма ләкин шушы әйберне бетерүче әйберләр бик күп. Ул менә кирәкмәгән видеолар, кинолар, кирәкмәгән ниндидер әллә нинди шайтани җырлар бүгенге көндә. Ул әйберләр бик нык ни. Шуңа күрә без үзебезнең менә динебезне, Аллаһ Тәгаләгә ышануыбызны сакларга тиешбез. Әмма мәсәлән әйтәс, кирәкмәгән видеофильмнар, видеолар дип инде кызыклы булып китте. Бүген көндә бит инде
Хәтта ки бүгенге көндә дә түгел. Үзебезнең кайтсак мифологиягә да бездә бик күп әкиятләр бар, Дию пәриләре турында, ниләр турында. Ярый алар мәсәлән берсе дә чыкмады кино экраннарга. Ә бит бүгенге көндә мәсәлән шул чит илләрдә супергеройлар дип әйтәләр инде. Аларга багышланган бик күп фильмнар бар һәм кешеләр ничектер инде карасаң кайберләрен теге я бог этого дип үзеннәр үзе өйрәтәләр. Менә теге берничә төрле илаһ бар кебек, ник бар кебек. Без шушы фильмнардан ераграк булырга тиешме, чөнки анда ничектер чыннан да менә кара инде. Үзе илаһ, үзе теге сугышып йөри, үзе илаһ, аны җиңәләр, теге ничектер менә теге Раббыбыз турында түгел, ә менә илаһлар турында дип әйтик инде. Илаһ турында бүтән төрле күз аллау тудыра бит. Әйе, без әле сезнең белән әле Ленар. Бәлә кирәк булганда мультиклар икенче төрлерәк иде. Мультиклары да, ниләре дә. Бу әлбәттә безнең ул менә монда керә. Аны шик тудыра бит инде. Әйе, аны бер ни, исемдә юк инде, әле ул режиссер микән инде. Америка режиссеры үзе. Һәм ул әйтә ни ди? Менә киноны гына карасагыз да ди. Кая карыйм әле ди? Һәм русча әйткәндә оценивающий вид белән генә утырсаң да ди, ул синең монда кирип бара ди. Менә монда кирип бара, и синнән шул шикләрне тудыра. Шуңа күрә булган менә Абдулла ибн Масгуд радиллаһу анху дигән шундый бер сахаба, ул булган бик галим, һәм берәр нинди әйберне ишетсә, менә анда җир ниндидер әллә нинди мәгънәсе аның мәсәлән, ул колакларын яба торган булган. Даже тыңлап та карамаган теге нәрсә микән, азагы нинди булыр микән дип юк, колакларын яба торган булган. Шуңа күрә без балаларыбызны һәм әлбәттә һичшиксез үзебезне менә шушы әйберләрдән сакларга тиешбез, карарга тиешбез. Ул бит хәзер Аллага шөкер, алар бит трейлерында чыгаралар. Теге мин теге киноларны вообще карамаска дигән сүз түгел, әмма ләкин менә шундый теге мәгънәләре кайда начар икән, без алардан сакланырга тиешбез, арынырга, и балаларыбызга да теге сүндердең дә ниттең түгел, аңлатырга. Ни өчен сүндерәсең? Әйе, улым, кызым, менә кара, менә монда, менә мондый мәгънә дип. Әйдә без синең белән менә шушыны карыйк әле дип. Аны теге виш бетереп булмаячак. Ул иңдә бетерсәң, ул аны мәктәптә карый, парта астында. Я икенче җирдә шунда коридорда дәресенә кермичә карап утырачак. Ул уеннарны уйнап утырачак. Менә мөһиме инде ул әлбәттә аңлату. Бу шик тудыра. Ул безнең нидә кала? Баш мийләребездә, нейрон юлларында ул кала. Шушы караган әйберләребез. Шуңа күрә үзең теге шикләнеп кенә карасаң да, ул анарысын теге подсознаниедан шылт итеп килеп чыга да, и үзеңне шулай итеп саташтыра башлый. Шуңа күрә иншалла менә безнең бит үзебезнең бар суперменнар. Безнең бит үзебезнең бар менә Халид ибн әл-Валид, Билал радиллаһу анху бит менә безнең бит бар сахабалар. Без алар турында күбрәк балаларыбызга, аныкларыбызга сөйләргә тиешбез. Менә ул Халид ибн әл-Валид радиллаһу анху сахаба, ул бигрәк бит ни булган, көчле. Менә аның китапларын укыганда аның турында ул прям нитеп китәсең теге. Шу көчләре белән теге туласың, нитәсең. Шуңа күрә менә әлхәмдүлилләh Хузур каналын карагыз. Хузур каналында бит менә төрле мультиклар да була, ниләр дә була. Шуңа күрә без менә Пәйгамбәребезнең әйткән бер хадисе бар. Бу менә бик кызык. Ул әйткән, булыгыз дигән умарта корты кебек. Умарта корты кебек булыгыз дигән. Ягъни умарта корты ул нинди? Ул бит шибен түгел, әллә нәрсәкәләргә утырага. Ул яхшысын гына алып йөри. Һәм үзе дә бал чыгара, бал ните. Караза, матур чәчәкләргә утыра. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям мусульман диде, шуңа тиң диде. Менә яхшысын гына алып йөри ул. Әйе бардыр анда, сүз дә юк. Начар бар мәсәлән, җәмгыятьтә бар нидедер начарлык. Син тырыш аның яхшысын күреп нитәргә менә алырга. Менә шундыйлардан без булсак, иншалла көннәребез дә теге позитив, яхшы үтәчәк, уй фикерләребез дә иншалла минем фикеремчә хәерле булачак. Һәм инде әлбәттә менә без сөйләп киткән гыйбадәткә дә урын калачак, чөнки инде без яхшылыкны күрә башлагач, начарлыклардан ярагаябыз, димәк безнең вакытыбыз да арта, гыйбадәткә дә вакытыбыз арта. Менә без әле сөйләшеп киттек сезнең белән бер инвалид кыз турында бит инде әйттегез. Шунда безнең дә менә программаларыбыз бар, бик күп хәлләр лайфстайл мәсәлән шундый программаларның берсе карап алыгыз, ничек итеп кешеләр мөмкинлекләре чикле булса да шушы тормышның ямын, матурлыгын күрәләр. Инде бу үзенә күрә бер безгә мисал, үрнәк булып торыр иде. Инде мин үзебезнең тамашачыларга искә төшереп китәсем килә.
узнаем о имам собачка хозур.ру дигән безнең электрон адресыбыз, языгыз, иншалла җавап кайтарыбыз. Хәзрәт, инде тамашачыларыбыздан килеп ирешкән икенче сорауга да күчсәк буладыр. Намаз вакыты кереп, шул ук минутта намаз укый башларга ярыймы? Яки ким дигәндә 2 минут үтәргә тиешме? Азаннан соң диелгән. Намазның вакыты кергәчтән дә без бит инде хәзер бик зур шәһәрләрдә, кайбер җирләрдә азаннарын да ишетеп бетермиләр дигәндәй, күбез кулдагы сәгатькә яисә телефоныбыздагы сәгатькә шулай карап намазга басабыз. Монда инде әлбәттә намазның вакыты керде икән, шушы сәгатебез буенча без шул ук минутта укырга мөмкинбез. Басабыз да һәм укыйбыз. Вакыты керде, ул намазның вакыты керде. Без азанны әйтә башлыйбыз, намазның вакыты кергәчтән дә. Шуңа күрә анда теге көтеп утыру кирәкмәс. Сразу укырга мөмкин шул ук вакытта. Әйн мәсәлән кемдер әйтә, мен азанны тыңлап бетерим әле дип инде, бу монда да бернинди куркыныч хәбәр юктыр. Әгәр дә әгәр дә сез мәчеттә икән, монда үтәле шунысы да бар. Әгәр дә сез мәчеттә икән, азанның әйтеп беткәнен көтеп торабыз әлбәттә. Тыңлап, мәгънәсен белсәгез, белмәсәгез өйрәнеп, төшенеп, менә аның хәрефләрен шулай итеп тыңлап нитеп, анарысын укыйбыз. Әлбәттә, әгәр дә менә сез эштә икән, әйттек бит, офиста, эшегездә икән, мәсәлән, өйдә икән, хатын-кызлар мәсәлән икән, вакыты керде, шул ук вакытта аны укыйбыз. Әгәр дә сезнең яктан да азан ишетелә икән, азанны тыңлап торырга, анарысын азаннан соң укырга. Дага кылып нитеп инде. Менә мәсәлән, әлхәмдүлилләh, безнең инде әгәр дә үзебезнең Татарстан Җумһурияте мөселманнары дини нәзарәте сайтына керсәк, анда инде безнең бар, хөрмәтле җәмәгать, намаз вакытлары. Һәм намаз вакытларында анда мәсәлән килә сәхәр тамам, иртәнге намаз мәчетләрдә укыла. Һәм иртәнге намаз дигәндә икегә бүленгән инде. Сәхәр тамам һәм мәчетләрдә укыла. Аннан соң кояш чыга, завал, икенде акшам эстү дип әйтгәндә, аннан соң кибла дигәне дә бар. Менә шуңа бер тукталып китсәк иде. Безнең сәхәр тамам дигәннән соң кемдер инде әйтә, менә мин аннан соң көтеп утырам, иртәнге намазын мәчетләрдә укыла дигәнен намаз укырга дип инде. Менә монда нинди ялгышлыклар бар һәм безгә ничек эшләргә кирәк, мәсәлән, әгәр дә без өйдә икән. Оман инде мәсәлән, хатын-кыз булса, яки анда ират һәм аның мәчеттә юк икән, теге барага дип әйтгәндә, мәсәлән, командировкада карады вакытны, сәхәр тамам, һәм көтеп утыра мәсәлән иртәнге намазны. Әйдәгез, һәрбер пунктка тукталып китсәк иде. Монда инде әлбәттә беренчесе ул сәхәр тамам дигән җирдә, анда керә иртәнге намазның вакыты. Менә без ул вакытта әгәр дә нәрсә әйткәнчә өйдә булсак, командировкада булсак, без тәһарәтләнеп шул вакытта намазны укырга мөмкин. Анда сәхәр дә тамам и иртәнге намазның вакыты да керә. Шуңа күрә була зур ялгышлык, кайберселәр әйтәләр, менә иртәнге намаз дип, мәчеттә укыла дигән нидә генә, мин сәхәр тамамны кылам дип. Юк, алай кылмыйбыз. Сәхәр тамам дигәндә кылабыз. Һәм әгәр дә сез өйдә икән, мәсәлән, командировкада, я хатын-кыз икәнсез, мөмкин сез шул сәхәр тамам дигәндә нине укырга. Иртәнге намазны укырга. Нигә сез булай эшләрдегез? Ник бу кирәк дигәндә безнең бит шундый эшләр. Икенче графа нәрсә кирәк алайса? Нәрсәгә ул кирәк? Нигә ул барлыкка килде? Элек мондай бер юк иде дип анда. Ну инде 6 ел элек юк иде улай бер булай. Рамазан аенда гына чыга иде. Алай итеп, бу эшләнгән бик җиңел һәм әйбәт итеп, менә кеше сәхәр тамам кылып, ул мәчеткә барырга өлгерсен өчен. Шуңа күрә анда язылган мәчеттә укыла торган вакыт. Шул вакытта азан әйтелә һәм анда ниедә укыла. Җәмәгать белән бергә намаз укыла. Шуңа күрә анда бер 20-30 минут була һәм аның вакыты да бар. Машинасына утырып, я исә җәяү, улның мәчеткә җәмәгать белән иратка бәлиғ булган, акыллы булган мусульманга барырга анда вакыты да бар. Шуңа күрә бу әлхәмдүлилләh бик җайлы эшләнелгән. Шуңа күрә моңарда бар мусульманнарга олуг файда. Менә зур шәһәрләрдә, әлбәттә авылда өлгереп җитеп буладыр да, зур шәһәрләрдә менә өлгереп булмый. Аның иртәнге намазны җәмәгать белән укыйсы килә. Шуңа күрә инде бу менә шул нияттән шулай итеп эшләнелгән. Ягъни инде хәзер тагын бер катан алып китәсе килә, хөрмәтле җәмәгать, әгәр дә мәсәлән кеше ураза тота икән, мәсәлән, дүшәмбе, шәршәмбе уразаларын яки ай уртасы уразаларын, шул Рамазан булсын, ул карый сәхәр тамам дигән графага һәм аңлый. Бу вакытта сәхәр тамам булганга күрә иртәнге намаз керә. Ягъни иртәнге намаз вакыты җиткәнгә күрә безнең сәхәребез тамам була инде. Шушы вакытта инде ул сәхәрен тамамлый. Һәм мәсәлән ул мәчеттән 5 кенә минутлык җирдә тора ди. Ул китте мәчеткә.
Һәм инде ул әлбәттә бөтен кеше шулай гына торса, укылыр бик тиз. Ә кемдер килә мәчеткә ярты сәгать яки 20 минут. Ул килгәчкә инде иртәнге намаз укып бетергән була. Шуңа күрә икенче графон ясаганнар, сез төрле вакытта килсәгез дә, шушы бер вакытта гына намаз укылачак иртәнге намаз. Ләкин инде ул вакытта кергән була, иртәнге намаз вакыты. Шуңа күрә өйдә укучылар рәхәтләнеп инде укып, бүтән эшләрне эшли башлый алалар дип әйтик инде. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, исегезгә төшерәбез, имамнан сырык тапшыруы бара. Сездән килеп ирешкән сорауларга иншалла шушында хәзрәтләребез белән җавап кайтарабыз. Инде калган сорауларыгыз бар икән, әлбәттә аларны узнаим у имам собачка.ру дигән адреска юллый аласыз. Хәзрәт, инде алга таба да безгә намаз турында сорау җибәргәннәр безнең хөрмәтле тамашачыларыбыз. Ул булайрак яңгырый. Намаз вакытында начар уйлар башка килсә, намаз бозыламы? Мин инде бу сорауны тулыландырыр идем. Гомумән башка уйлар килсә дип. Башыбызга уйлар килсә дип инде. Начар гына түгел, яхшылары да. Әйе, әгәр дә без намазга бастык, һәм намазны укыдык, намаз укыган кебек тә булмадык икән, ул әлбәттә намазны киридән укырга кирәк. Чөнки син ул вакытта намазда булмадың, шуңа күрә безнең бит анда күп рольны уйный. Уй фикеребез, ниятебез, шуңа күрә аны киридән укырга кирәк. Шуңа күрә ул менә шушы намазны укыдык та була бит, алай шулай теге кешенеке, әллә укыдым, әллә укымадым. Шундый ни була аның. Юк, без ул вакытта киридән укыйбыз. Әлбәттә инде әгәр дә начар уйлар киләләр икән, ул әлбәттә һәрбер кешегә килә. Без алар белән көрәшәбез, без алар белән итәбез. Һәм инде әлбәттә инде ул вакытта без сул ягыбызга 3 мәртәбә дип төкереп куеп яңадан шулай дәвам итәбез шушы намазыбызны. Намазыбыздан чыкмыйбыз. Әгәр дә фикеребез шулай виш чуалып китә икән, без инде ул вакытта намазны киридән укыйбыз. Шуңа күрә намаз укыганда да менә җәмәгать белән күрергә туры килә. Ул тәкбир әйтеп кирде намазга, һәм аннарысын киридән чыгып, яңадан кирип китә намазга. Шуңа күрә инде уй фикере чуалган, шуңа күрә яңадан кирип китә. Бездә намазда, гыйбадәттә бик нык зур рольны уйный ният. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Иннамал аъмалу бинният" диде. Бүтән эшләрдә бәяләнәләр ният белән диде. Шуңа күрә без намазга баскачтында Раббыбыз Аллаһу субханаху ва тааля турында гына уйларга тиешбез. Менә мин аның каршысына бастым дип, шулай итеп менә дөньяви эшләребезне алып куеп, басырга шушында менә тырышырга тиешбез. Һәм интернетта, YouTube'та шундый бер кызык бер видео йөри, ул Төркиядә төшерелгән. Анда берни шулай сөйли инде, миңа бик нык ошады. Ул тәһарәт алганда ук, менә мәчеткә барганда, теге иендә җыенганда ук, шунда ук әзерләнә. Мин хәзер Раббым каршына барып басам. Мин хәзер гыйбадат кылам. Үзенең икенче матур булган теге идәге гадәти күлмәген түгел, икенче күлмәген кия. Менә без дә сезнең белән бит җомгаларда, ниләрдә икенче киемнәребезне чистарагын киергә тырышабыз. Һәм ул менә шулай итеп ниятләп, менә шулай итеп уй фикерләре белән әзерләнеп, түгел, тәне бара, безнең бит шулай була, тән монда, уй фикер хатын белән әллә кайда иде анда. Алай булырга тиеш түгел, тән белән дә, без менә шушы уй фикерләребез белән дә шулай итеп барганда, намазыбызда катнашканда, аңардан без алабыз үзебездә рәхәтлек. Ул кешенең үзенә дә ул сизелә. Шуңа күрә инде ихлас күңелдән без эшләргә тиешбез. Коръәни Кәримдә бар шундый аят: "Инна салата танха анил фахшаи вал мункар." Дөреслекдә намаз тыя бөтен фахишәлекләрдән, начарлыклардан, бузыклыклардан. Һәм кемдер әйтергә мөмкин: "Ә мин менә нинди булдым? Мин һаман шундый, минем берәр дә үзгәрмәде. Сугынып җибәрәм, хәзер дә шулай ук җибәрәм. Мәсәлән, тагы нәрсәдер эшлидем, һаман да эшлим." Әлбәттә, ул кешенең намаз укуыннан, намаз укыганда бик нитеп укымаган. Ул менә уй фикерләре белән әллә кайда булып, һәм намаз кабул булса, намазыбыз кабул булса, намаз менә Аллаһ Тәгаләнең ярдәме белән ул үзе безне төзәтә, үзе безне үзгәртә. Шуңа күрә инде намазда менә без шушы уй фикерләребезне намазга басыр алдыннан ук менә шуңа әзерләнергә тиешбез. Шуңа күрә менә мәчеткә мәсәлән керәбез икән, керер алдыннан, җомга вәгазьләре алдыннан, вәгазьләр гомумән алдыннан без телефоннарыбызны сүндереп керик менә, ул безгә кумау чаламасын. То була теге намазда басалар да, и ул аның вибрация эшләй башлый да, ул уйлый: "Ага, бу миңа штан шылтыраталар микән" дип, теге шылтырата микән дип.
яисә теге машина ачкычлары белән бит инде. Кара машинаның ниенә кемдер тәгәрмәченә суга бугай дип, ул аның анда шылтырый да. Шуңа күрә менә бу әйберләр безгә нык кымаучалыйлар. Шуңа күрә намазыбызда менә тырышык булырга ихлас. Ихлас. 100%-ка уйлардан качып буламы намазда? Чөнки менә бер пәйгамбәребезнең булган вакыйга бар бит инде. Пәйгамбәребез халыкка борылып, сахабаларым, әгәр дә берәр кеше бер нинди уй фикерләрсез, бер генә дә башына уй китермичә намаз укып чыкса, шуңа шапанымны бирәм дип. Һәм шунда соң намаз укыганнан соң теге борылып кабаттан сорый. Кайсыгызның башына бер генә дә фикер кермәде дигәч, берсе дә кулын күтәрми. Һәм Абу Талиб камал шул вакытта сорау бирә, "Әй Абу Талиб, хәтта кисимме?" дип. Һәм шундан соң җавап кайтара, "Я Расулулла, менә башыма фикер килде намаз вакытында, кайсысын бирерсең икән?" Аның пәйгамбер ике шапаны була. "Мансым икән бирерсең" дип уйлап чыктым дип әйтәм. Хәтта ки шулай да. Ләкин шулай да менә 100% бармы аның берәр төрле ысулы дип әйтик. Чөнки сез әйттегез менә, әгәр дә тәнһа анил фахша вал мункар мәсәлән, шулардан безнең этәрми икән намазыбыз, димәк, намазның гыйбадәтен сыйфатында бар кимчелек. Сыйфатсыз дип әйтик инде. Ә сыйфатсыз әйбер, ул сыйфатсыз мәсәлән тәрәзә кебек, аннан бөтен теге тавышлар ишетелә, әйбәт тәрәзә куйсак тавышлар кирмәси дигәндәй, без бит инде үзебез шул тәрәзә, шул ишек дип әйтик инде. Димәк, бездә хикмәт. Менә ниндирәк шундый гамәлләр бар. Бәлки зикр кылырга, бәлки мәсәл әйтмешли теге бер бабай турында мисал китердегез, гел уйлап йөрергәдер, менә мәчеткә киләм, намаз укыйм. Менә ниндирәк шундый бар мисаллар, әллә юкмалар, әллә инде теге үзенә үзе киләчәк кенәме? Коръәндә бар аят, менә сез шушы Мөхәммәд пәйгамбәр турында нине китергән кебек риваятны. Коръәндә бар аят, анда әйтелә: "Инна хулиқал инсана даифа." Дөреслекдә кешеләр ди бар кылындылар загыйф итеп дип әйтелә. Без шушындай загыйф затлар инде. Идеаль булырга без тырышабыз, әле безнең шундый маяк бар бит. Шуңа күрә бик андый ук идеальны булып булмас инде. Әмма ләкин инде без тырышлык куярга тиешбез моңарга. Бу түгел теге: "Эй, барып чыкма инде ул. Кара әле." Сахабалар да шулай булган. Наил хәзрәт тә шулай әйтте, дип әйтсәләр бит. Загыйфлек булса да инде без әлбәттә тырышабыз. Шуңа күрә менә без намаздан соң әле, намазны укып бетергәч, торып сикереп китмибез, ә без әле дуга кылабыз. "Я Раббым, менә шушы кимчилек хаталары белән минем намазымны кабул ит. Аның әҗр-савапларын кыямәт көннәрендә, гамәл дәфтәрләрендә миңа күрергә насыйп ит, Я Раббым" дип без әлбәттә дуга кылабыз. Бу безнең уй фикерләребез, ул ансыз берничек тә булмый. Пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең бит хадисен китердек бит менә алданрак, анда иң хәерлеге сезнең шул, кем дөнья белән динне бергә алып бара. Әлбәттә инде ул менә динне алып барганда да, менә шулай намазларыбызны укыганда, ураза тотканда, ул әлбәттә вәсвәсәләр килә, дөнья уй әйберләр килә. Ул әле намаз укыганда начар уй фикер генә түгел, анда яхшысаны килергә мөмкин. Син менә кибет ачырга мөмкинсең, менә Наил хәзрәт син китап язырга мөмкинсең, анда берәр вагазлар китабы, хадислар җыйнап. Диссертация язып булганда. Язып та куярга мөмкинсең, Шуңа күрә анда яхшы уй фикердә килергә мөмкин. Әмма ләкин инде без менә арынырга тиешбез, үзебезнең калыбыбызны чистартырга тиешбез, йөрәкләребезне. Менә бер кардәш менә мисалны гына әйтәм. Намазның алдыннан гына бер кардәш аңа нәрсәдер әйткән инде. Ул аны начар ният белән әйтмәгән, но моның шул йөрәгенә кергән инде, авыр итеп. Менә ни ди? Тәһарәт алдым, ниттем дә ди, намазга бас. Тегенең сүзе башта тора инде ди. Ник ул алай дип әйтте ди менә? Ник алай дип әйтте ди? Ишен күңелдән ди сорадым ди. Я Раббым Аллаһ, менә шушы кешенең сүзләре менә башыма шул хәтле кирде, Я Раббым. Мине шушы уй фикердән чистарт әле. Ул минем күңелемдә калмасын, теге ачу булып, үпкәләү булып, чыгар әле, Я Раббым дип дуга кылдым да ди. Ул уй фикер минем югалды ди. Кич белән кара көндез нәрсәгә кайгырган имсең әле мин дип, искә төшереп кенә ниткән идем ди. Авырлык белән искә төштерү шуның әйткән сүзләре ди. Шуңа күрә беренчедән ул дуга кылу, Я Раббым Аллаһ миңа ихласлылардан булырга насыйп ит дип. Ихлас күңелдән пәйгамбәребез дә дуга кылган бит. Ни дигәне? Аллаһумма инни ас'алука илман нафиан ва ризқан тайбан ва гамалан мутақаббалан. Шундый гамәлләрне миңа ярдәм ит эшләргә, кайсылары син риза булырсың һәм ул кабуллардан булыр дип пәйгамбәребез пәйгамбәр булып үзе менә шундый дугаларны кылган. Шуңа күрә инде менә без дуга кылабыз, зикр итәбез. Һәм намазга әзерлек, ул һәр вакытта әзерлек. Ураза булсынмы ул, ниятләр,
намаз нигә укыла, ураза нигә тотыла. Менә шушы уй фикерләр, шайтанның вәсвәсәләре килеп кермәсен өчен менә без гел үз өстебездә эшләргә тиешбез. Мөхәммәд пәйгамбәр безгә моңарда мисал. Ул сахабалар безгә шуңарда мисал. Алар бит ничек итеп үзгәрделәр? Гомәр ибн аль-Хаттаб аңардан куркып йөргәннәр. Ул нинди усал кеше булган бит. Ул да бит үзгәргән карагыз. Абу Бакр радиллаһу анху. Шуңа күрә үзгәрергә була. Кирәктелек һәм дуа кылу. Раббыбызга тәвәккәл кылу. Менә шундый бер гыйбрәтле кисса бар. Инде бер вакыт имам намаз укыганнан соң борылган да сорый икән. Менә кадерле җәмәгать, без эшне укыдыкмы, дүртне укыдыкмы? Иләме икән дә инде шундый намаз. Бөтенесе, ой, хәзрәт белмибез. Теге санамадык та, карамадык та дигәндәй. Шуннан инде берсе кулдан күтәрә икән. Хәзрәт эшне укыдык дип әйтә, эшне. Инде хәзрәт эшеннән генә, Аллаһ шөкер, теге тәкъва мөселманнар бар икән дигәндә, теге хәзрәт каян белдем дисезме? Менә минем 4 кибетем бар. Әйе. Һәр бер рәкъгатта гадәттә мин ревизия ясап чыгам, һәр бер нигә дип әйтә ди. Кибеткә. Беренче рәкъгатта беренче кибетемә ревизия ясыйм, икенче рәкъгатта икенче кибетемә ревизия ясыйм. Бу намазда 3 кенә кибеткә ревизия ясарга өлгердем. 4-нчесенә өлгермәдек, димәк 4-нче рәкъгатны укымаганбыз икән ди. Ах ти. Әйе. Шуның кебек менә безнең бер галимнәр безнең теге инде әйткән кызыклы фикере бар. Әгәр дә син телефоныңнымы, ашкышыңнымы, балдагыңнымы югалткансың икән, намазга бас, шайтан шунда ук сиңа кой икән исеңә төшерер дип әйтә. Шайтаннарның да өлеше бармы дип әйтәсем килә шушы уй фикерләрдә. Менә бу, мәсәлән, намазга бастык кына, без бит инде яратыгы намаз укый торган җиннәр, алар да намаздадыр инде, ләкин намаз укымый торган җиннәр, аларның менә дин бу ягыннан бармы безнең сөннәт ягыннан килгән хадисләр, фикерләр кешенең намазында бозуга карата дип әйтик инде, яки игътибарын читкә юнәлтүгә карата булган гамәлләре бармы шайтаннарның да? Хадистән булай мисалны китерә алмыйм инде мин, исемдә юк. Булай менә аны мондый фән галимнәре дә әйтәләр. Кешенең башында уй фикер барлыкка килми. Монда барлыкка килми. Ул каяндыр килә. Без ислам дине буенча беләбез, безгә яхшы уй фикерләр фәрештәдән, Аллаһ теләгән теләге белән, һәм инде икенче начар уй фикерләр алар шайтаннан киләләр. Алар киләләр, һәм менә миңа сезнең бик сүзегез ошады. Без үзебез ишек һәм үзебез тәрәзә. Без аны менә ачабыз, монда кертәбез, һәм аны уйлый фикерли башлыйбыз. Булай әйтсәң тегеле. Әйе. Күпертәбез аны мөмкин күпертмәскә шалт. Менә шушы егет кебек кем, я Раббым Аллаһ, минем менә уй фикерләремне чистарт, калбымны чистарт, шушы кешегә ачу тоттырма дип дуга кылып ниткәне, ул менә шулай итеп, шалт итеп алар уй фикерләр бездән китеп чыгалар. Шуңа күрә бу бүгенге көндәге безнең зур проблема. Шайтан ул шуның белән килә бүгенге көндә. Шуңа күрә уй килгән башыбызга уй фикерләрне намазда гына түгел, былай да әле йөргәндә, автобуста, эштә булганда, аларның күбесен уйлап фикерләп йөрергә кирәк түгел. Әгәр дә ул начар уй фикер икән, без аңардан арынырга тиешбез. Аларны куарга тиешбез үзебездән. Нәрсә белән дигәндә, дуга һәм зикр белән. Менә тыштан без тәнебезне юабыз. Шампуньнар белән, сабыннар белән, мунчаларда, ванна, душта сулар белән юабыз. Күңелебезне зикр белән, Коръәни Кәримнең аятлары белән безнең күңелебезгә килә тынычлык, рәхәтлек, ул безнең чистара, көнчелек югала мәсәлән анда, ачу югала. Зикр белән Аллаһ Тәгаләне искә алып, аны алалап, без менә шушы ихлас күңелдән шушы ишебезне, күңелебезне чистартабыз. Инде менә мәшәлешнән да ярар мәчеттә намазда без әле ничектер тукталырбыз, мәсәлән шул автобуста барганда кемдер 15-20 минут бара метрода һәм нинди бер фикер белән килеп керсә, менә әйтмешләр, бер кеше әйтеп куйды да фикерне, гел шул башымда калды ул бит әле үз-үзенә теге өстәп, күпертеп, нидер авыруга да китеп чыгарга мөмкин, теге баса, инде ул үзен психик нидер авыртуга да китеп чыгарга мөмкин, гел шул уйланып бирсә, шуңа күрә инде менә яхшы дәвалау ысулларын әйтелде, зикр кылу, Коръән уку, Раббыбызга дуга кылу, чөнки безнең миебезне дә Раббыбыз барлыкка китергән, безнең үзебездә Раббыбыз барлыкка китергән. Әйе, без үзебезнең миебез белән ничектер теге йөртә алмыйбыз, теге аңа приказ бирә алмыйбыз. Һәм моны уйлыйсың, хәзер моны уйлыйсың, ул компьютер түгел.
Ул безгә, менә без йөрәгебез белән дә хәзер тибәсең, хәзер типмисең дип әйтәмбез без бит. Шуңа күрә инде Раббыбызның көчендә, кодрәтендә ул Раббыбызга дуа кылыйк, зикр кылыйк, Коръан укыйк. Инде иншалла шул вакытта безгә бәлки тынычлыкта килер инде. Һәм һәрбер безгә Раббыбызга хошуклык белән намазлар укырга насыйп булсын, тәвәккәл кылырга өйрәнергә насыйп булсын дигән теләктә без инде бүген саубуллашырга да мәҗбүрбез, чөнки вакытыбыз шикле һәм ул менә чыгып килә хәзрәт. Сезгә бүген монда килгәнегез өчен, җавап кайтарганыгыз өчен Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте, сәламе булсын, бәрәкәте булсын. Һәм инде иң күркәм сәлам белән саубуллашабыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Үзегезгә бик зур рәхмәт. Аллаһ Тәгалә кабул итсен. Амин. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, безнең инде бүген Имам Насыйри тапшыруы ни кызганыч ахырына якынлашты. Сезнең килеп ирешкән сорауларыгызга Казаныбызның Казан Нуры мәчете имамы Наил хәзрәт Юсупов җавап кайтарды. Инде Аллаһ Тәгаләгә үзенең рәхмәтләрен бирсә иде, һәм сезгә дә үзенең рәхмәтләрен, шәфкатьләрен бирсә иде. Без җавап кайтарган җаваплар белән инде иншалла гамәл кылырга насыйп булсын. Аңлашылмый торган сорауларыгыз калса, әлбәттә аларны безгә юллагыз, җавап кайтарырга тырышырбыз. Бүгенгә сезнең белән саубуллашабыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.